Сәлам, малайлар һәм кызлар. Сез бөҗәкләрне яратасызмы? Мин алардан куркам. Бер генә төр бөҗәкләрне яратам мин. Алар матур, канатларында бик матур бизәкләр бар. Әйтеп карагыз әле. Бу бит күбәләк! Хәзер мин сезгә бик матур күбәләкләр күрсәтәм. Кил монда. Кил монда. Кил инде. Синең исемең Алинә була. Бик борынгы булсалар да, аларның гомере бик кыска. Әйт әле, күбәләк, сөйләшик бергәләп. Бу кадәр күп очып, армыйсың син ничек? Күбәләкләр тусын өчен аларга җылы һәм дым кирәк. Шуңа күрә аларны менә шундый инсектлар да тоталар. Күбәләкләр чәчәктән чәчәккә кунып, нектар белән туклана. Зоопаркта аларга җиләк-җимешләр бирәләр. Алар аның согын яратып эчә. Ә мин сезгә бүген әфлисун куйдым. Мәгез, ашагыз. Аша инде. Менә шундый матур инде бу күбәләкләр. Мин дә күбәләк булыйм әле. Менә шулар иде. Сау булыгыз!